Кеше шәһәрнең үзәк урамында әкият геройлары борлыкка килде. Хайван сыннары металлдан эритеп ябыштырылган һәм ясалма үлән белән тышланган. Композициялар көчле җилдән мамадышларның игътибарыннан зыян күрмәсен өчен аларны эшчеләр 60-70 сантиметрлы металл штырларга урнаштырып җиргә кадап куялар. Установлены они на металлические штыри, которые на 60-70 сантиметров вбиваются в землю и никуда не деваются. Фотографируй, пожалуйста, меня рядом с Шреком. Балалар шулай танылган мультфильмнан популяр ишәкне яраттылар һәм тизрәк персонажны кочаклап фотога төшәргә ашыктылар. Они такие мягкие, большие, мне очень нравятся. Хәер, өлкәннәр дә игътибарсыз үтмиләр. В нашем городе очень красивые фигуры. Мы уже заметили, что в течение нескольких лет обновляются у нас фигуры, новые создаются. Вот эта фигура у нас появилась недавно. Мы, как говорится, заметили ее только неделю как. Очень красивая фигура. Она из мультфильма, конечно. Ну, да, ребятки, Шрек. И эта фигура как раз нам показывает, какие добрые мы должны быть, веселые и позитивные. Әмма шәһәр халкының фикере аерылды. Кайберләр мондай композициялар безнең шәһәрне бизи дип санаса, икенчеләре фикеренчә, алар бөтенләй кирәкми, яки аларга игътибар җитеп бетми ди. Как они вам нравятся? Если честно, нет. А почему, даже сама не могу объяснить. Күптән игътибар иттем. Мен буларны яратмыйм, например. Булар, по-моему, безнең шәһәрнең виден бозып тора. Әмма монда яңалары пайда булды. Аларын күрдегезме? Менә бу янында күренеп торалар. Алары ярый инде. Мен аны гел уйлап йөрим, сиңа шуйда. Мен уйлап йөрим. Моны как будто детсад балалары ясаган, но ясап бетермәгән. Ну, когда-то первое время очень красиво было. Ну, как и все приедается, можно что-то поменять. Но это яңалары бик матур. Ел сайын муниципаль берәмлекләр советы территориаль иҗтимагый үзидарәләр арасында конкурс үткәрә һәм быел Мамадышның шундый 3 оешмасы җиңүче исеменә лаек булды. Фабричная территориаль иҗтимагый үзидарәсенең пресс акчаларына 4 композиция ясалды. Алар Давыдова, Гагарин, Дамалазова һәм Совет урамнары буйлап үз урыннарын таптылар. 3 медведя у нас на горе Пожарка, скажем так, да. По улице Домолазова установлен у нас такой большой носорог. И напротив ЗАГСа установлен маленький заяц. Это под цветочной клумбой. Сүз уңайынан мондый шәһәр бизәкләре аерым игътибар таләп итми һәм озак еллар шәһәргә хезмәт итә. Әйтик, Африка кунаклары, жирафлар берничә ел инде Давыдова урамында яшәүләрен дәвам итә һәм шәһәр кунаклары арасында фотога төшү өчен иң популяр урын булып тора. Бу юлы барлыгы 7 фигура сайланган, урыннарда ышанычлы төстә бетонланган, җәй көне композициялар чәчәкләр белән тулыландырылачак.